Армысыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияләр Зида Шамсуллина. Бүгенге программада тыелган урында йөзәргә яратучыларга штраф яный, пляжда балаларны күзәтүчесез калдырган өчен ата-аналарны бәлиг булмаганнар эшләре буенча комиссия көтә. Әлмәттә Сабантуй майданчыкларында нәрсә белән гаҗәпләндерделәр һәм Абсолют Батыр исеменә кем лаек булды? 2 ел эчендә Мегасети берләшмәсе волонтерлары махсус хәрби операция зонасына 400-дән артык саклагыч шелтәрләре җибәргәннәр. Хәзер алар хәрбиләр белән бер телдә аралашалар. Әлмәттә шәһәр күленең җиһазландырылган өлешендә генә су коенырга рөхсәт ителә. Бу хакта шәһәр халкына коткаручылар искә төшерделәр. Күлнең каршы ягында су керү тыелганлыгы турында белешмәләр тараттылар. Анда су төбе тикшерелмәгән һәм үткен предметлар булырга мөмкин. Шулай ук тирәнлекнең кискен үзгәрүе дә бар. Тыелган урында йөзәргә яратучыларга 2500 сумга кадәр штраф яный, пляжда балаларны күзәтеп тормаган ата-аналарны бәлиг булмаганнар эшләре буенча комиссия көтә. 2 ел эчендә Мегасети берләшмәсе волонтерлары махсус хәрби операция зонасына 400-дән артык саклагыч шелтәрләре җибәргәннәр. Шулай хатын-кызлар гуманитар ярдәм җыялар. Активистлар арасында инициатив пенсионерлар да бар. Раньше лето там на Украине зеленые просили, ярко-зеленые. Вот такой прям, вот это такой вот прям ярко-зеленый был материал. Барлык волонтерлар кебек үк Мегасети штабы активистлары да үз өлкәсендә экспертлар рәтендә, алар хәрбиләр белән бер телдә аралашалар. Волонтерлар 2022 елның октябреннән алып саклагыч шелтәрләр үрә башлыйлар. Башта базовый урамындагы бер бина бүлмәсендә эшлиләр. Шәһәр активистларының берсе битараф булмаганнарны җыя, схемалар һәм тукымалар белән тәэмин итә. Вакыт узу белән аларга җирле ветераннар советы да кушыла. Шулай итеп, эшче куллар өстәлә. Хәзер аларның штабы үзәктә урнашкан. Сәүдә үзәге директоры павильоннарның берсен аларга бушлай нигездә тапшыра. Ә муниципалитет хатын-кызларга җәмәгать транспортында бушлай йөрүне тәэмин итә. Шәһәр халкына да әлеге ноктага кирәк яраклар китерү уңайлырак була һәм активистлар беренче гуманитар йөкләрне җыя һәм җибәрә башлыйлар. Я прихожу с утра, девочки некоторые. Мин иртүк киләм, башка кызларның бакчалары, балалары, оныклары бар. Аннары алар киләләр һәм ахырга кадәр эшлиләр, ә мин төшке аш вакытында китәм. Валентина Макарованың махсус хәрби операция зонасында туганнары юк. Ул үз теләге белән активистлар төркеменә кушыла. Аларның һәрберсенең үз роле бар. Мондый саклагыч шелтәрләр ясау өчен материалны кисәкләргә кисеп, аларны гомуми тукымага үреп барырга кирәк. Волонтерларга булышырга теләүчеләр экранда күрсәтелгән телефоннар буенча шалтырата ала, яки ярдәмегезне туп-туры QR-код аша юллый аласыз. Оҗмахка керү өчен нәрсә эшләргә кирәк, әниеңне анда үзең белән алып барыр өчен? Бу хакта оҗмах аналарның аяк астында дип исемләнгән фильмның герое уйлана. Аны Әлмәттә иҗтимагый үзәгендә күрсәттеләр. Бу авыру бала һәм аның әнисе тарихы, аларның сынаулары һәм мөнәсәбәтләре. Кыргызстан картинасы югары рейтинглар җыйган инде. В рай? Мама, я что, попаду в рай? А вы со мной в рай пойдете? Райхан апа һәм аның улы Адил тарихы шушы сораудан башлана. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә оҗмах аналарның аяк астында дигән яңа фильм күрсәтелде. Аны Кыргызстаннан абыйлы энеле төшерә. Казанда узган премьерадан соң Рузил Ихсанов аны әлмәтлеләр дә күрергә тиешлеген аңлады. Да, у нас как раз таки приближается великий праздник мусульман всего мира, Курбан-Байрам. И в преддверии этого мы хотели как раз таки собрать жителей, единоверцев, также гостей, заинтересованных в просмотре данного фильма. 35 яшьлек Адил авыру, аның акыл үсеше 8 яшьлек бала дәрәҗәсендә калган. Бер көнне әнисе аның оҗмахка керәчәген әйтә, әмма егет анда газиз әнисеннән башка барырга теләми. Адил дустыннан әниеңне хаҗ сәфәренә җәяү алып барсаң, ул турыдан-туры оҗмахка эләгә дигән сүзне ишетә. Аларның сәяхәте шуннан башлана. Фильмда мөһим тормыш темалары күтәрелә, ата-аналар мөнәсәбәтләре һәм дин мәсьәләләре. Кинофильм тиздән Курбан бәйрәменә генә багышланмаган. 14-19 июнь көннәрендә Сауд Гарәбстанында мөселманнар хаҗ кылачаклар.
Фильмны күрсәтү чарасына җәмәгать эшлекләре, масса күләм мәгълүмат чаралары, педагоглар, мәхәллә кешеләре килде. Фильм 2 сәгать 20 минут дәвам итә. Әлмәттә Сабан эшләре төгәлләнгәч, зур тантана итеп үткәрелә торган милли бәйрәмебез Сабан туй гөрләп узды. Бәйрәм мәйданында милли ишек аллары, һөнәрчеләр остаханәләре, фудкортлар, балалар зонасы, укучылар ярминкәсе эшләде. Эстрада йолдызлары Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов һәм Миләүшә Таминдарова җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы дәүләт камера хоры чыгыш ясады. Һәм әлбәттә традицион ярышлар узды. Бәйрәмнең кульминациясе Абсолют батырны игълан итү. Әлмәттә Сабан туй якшәмбе көнне гадәттәгечә мәйданда узды. Балалар өчен аерым уен зонасы оештырыла, анда алар үзләрен төрле конкурсларда сыйлар. Сабан туй проходит в этом году. Сабан туй быел бик күңелле һәм кызык уза. Иң мөһиме балаларга ошый. Күп кенә конкурсларда катнаштык. Кураж, открытие. Без ачылу тантанасын карадык, көрәшне бик шәп ошады, барысы да бик матур. Бераз түбәнрәк эшмәкәр укучылар ярминкәсе урнашты, анда олылар һәм балалар мастер-классларда катнаштылар. Тантаналы ачылыш вакытында авыл хуҗалыгы алдынгыларына бүләкләр тапшырылды. 27 кешене билгеләп үттеләр. Хөрмәтле кунаклар арасында Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъматуллин, Чечен Республикасы делегациясе, ветераннар, махсус хәрби операциядә катнашучылар булдылар. Бәйрәмне традицион спорт ярышлары һәм күңелле уеннар дәвам итте. Сабан туйның алыштыргысыз бизәге милли көрәш. Рәсим Шәриф Абсолют батыр булды. Ул 12 ел спортта, Сабан туйда 10-га якын көндәшен җиңде. Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов аңа төп бүләк квадроцикл ачкычларын тапшырды. Чакырылган артистларның чыгышлары бәйрәмгә ямь өстәде. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов дәртле җырлары белән әлмәтләрнең һәм кунакларның күңелләрен әсир итте. Миләүшә Таминдарова җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы дәүләт камера хоры үзенең чыгышы белән таң калдырды. Бу ял көннәрендә Сабан туйны районда да билгеләп үттеләр. Яңгыр аркасында берничә авылда вакытын кичектерделәр, ләкин бәйрәм шулай да узды. Чыннан да Габдрахманда зурлап бәйрәм иттеләр. Кунаклар ат чабышын, милли көрәшне, халык артистларының чыгышларын бәяли алдылар. Хәтта яңгыр кәефне бозмады. Габдрахман һәм Тайсуган халкы Сабан бәйрәмен билгеләп үтте. Һава торышы аркасында программаны бераз соңрак башлыйлар. Аграрийлар Сабан туйның төп геройлары, мәйданда ярыш хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләделәр. Бу районның иң ире предприятиеләренең берсе, ул 4000 гектарга якын басуны эшкәртә. Механизатор Вадим Федоров Кыр батыры исеменә лаек була һәм тәкә ала. Организаторы сегодняшнего Сабан туя у нас. Бүгенге Сабан туйны безнең авылдашыбыз Шәфәгать Фәхрәзович Тәхәвветдинов оештырды. Залаевлар гаиләсе Рамил Шамил улы, Сирен Шамил улы мондый яхшы оештыру өчен һәм әлеге чараның спонсорлары булганнары өчен аларга бик зур рәхмәт. Ат чабышларында олылар гына түгел, яшь үсмерләр дә катнашты. Камилла Маликовага 17 яшь. Ул Тайсуган авылының ат спорты мәктәбенә йөри. Атның исеме Джаспер. Нәтиҗәдә алар беренче урын яулыйлар. Без 2 ай тырышып эшләдек, бик күп эш башкарылды. Бу минем беренче ат чабышларым. Мин бик шат. Балалар арасында понилар узышлары да үтте. Тагын бер мавыктыргыч тамаша авыш баганага менү, катнашучы багана буйлап ахырына кадәр барырга тиеш. Җиңүчегә әтәч бирелә. Мәйданда башка халык күңел ачулары да бар иде. Бәйрәм кичкә кадәр дәвам итә. Беренче бистәдән алып Көнбатыш капкаларына кадәр, халык җырларыннан алып Абба җырларына кадәр шәһәрнең мәдәни мөхите проектының яңа сезоны старт алды. Быел Әлмәтнең 6 җәмәгать киңлеге Россиянең башка шәһәрләреннән килгән һәм җирле музыкантлар, артистлар өчен тамаша залы һәм сәхнә булачак. Быел шәһәр халкының мәдәни ялы өчен күбрәк җирле танылган шәхесләр җавап бирә. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында һәркем үзенекен табачак. Совет классикасыннан алып заманча эстрадага кадәр, вокалдан алып инструментларда уйнауга кадәр. Әлмәт драма театры Россиянең кече шәһәр театрлары фестивалендә гран-при яулады. Нефть башкаласы актерлары Гаяз Исхакый повесте буенча ул әле өйләнмәгән спектаклен куйдылар. Әсәрнең үзеннән тыш сценарийны язганда документаль интервьюлар кулланылган. Әлмәт артистлары фестивальнең төп зур формадагы иң яхшы спектакль дипломын алдылар.
Үзәк район хастаханәсендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм хастахана хезмәткәрләре арасында янгынны бетерү буенча күнекмәләр узды. Мондый вакыйгалар биредә бер кайчанда булмаган, әмма шулай да барысына да әзер булырга кирәк. Янгын сигналы Зәй район үзәк хастаханәсенең балалар бүлегендә эш көне вакытында яңгырады. Монда табиблар, пациентлар, алар арасында балалар. Коткаручылар килгәнче хезмәткәрләр гадәттән тыш хәлләр вакытындагы инструкция буенча эшли башлыйлар һәм кешеләрне эвакуациялиләр. Ашыгыш хезмәтләр дә урынга килә. Янгын күзәтчелеге пультына үзәк район хастаханәсенең балалар бүлеге подвалында янгын чыгу турында хәбәр итәләр. Янгын күзәтчелеге экипажы берничә минут эчендә килеп җитә. Өйрәнүләр легендасы буенча подвал бинасы яна башлый, барысы да эвакуацияләнмәгән булып чыкты. Бер табиб өске катта бикләнеп кала. Аны автобаскыч ярдәмендә коткаралар һәм урында ук беренче ярдәм күрсәтәләр. Максат гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда күнекмәләрне башкарып чыгу. Хастаханә кешеләр күп җыела торган урын һәм ул куркыныч объектларга карый. Шуңа күрә монда барысы да төгәл башкарылырга тиеш. Урында барлык хезмәтләр дә төгәл эшләде һәм нормативны үтәделәр. Иң мөһиме, кешеләрне коткардылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.